Шундай жылы кыяшлы көндә шашлыкка чыкмыйча, өйдә утырга тиеш идеммени коронавирустан куркып, а? Бер атналы карантин сиңа ял итәргә яки өйдә утырыр өчен бирелдеме? Рөстәм Нургали әйткән сүзләр синең өчен шүкмени? Сукма миңа. Ул бит бары бер генә атна. Күп кенә кеше әлеге хәлнең чын барлыгына һаман да ышанмый. Әгәр дә чын булса, ул вакытта нишләрсең? Дөрес булгач, нишләпсез? Маска киеп килмәдегез. Аптекта маскалар юк. Тагын нинди әкиятләр сөйләрсез? Кибеттә кара бодай юк. Туалет кагазларын алып бетергәннәр. Мин үзем дә 70 рулон алдым. Кеше куян куа дип, син дә куян кутагы. Сез әллә акылдан яздыгыз. Ул кадәр кара бодайны кая куй бетермәкче буласыз? Менә мин теге елны алган кара бодай һаман ашалып бетмәде. Ул бит бәрәңге түгел, иртән көндез кич ашарга. Причем тут бәрәңге? Сиңа өйдә утырырга куштылар. Самоизоляция дип атала. Чо, самоизоляция. Нәрсә? Күтенә тип давай. Шеф, ул бит минем утымны урлап шашлык пешерде. Күтенә тибим әле. Тип давай.